Татарча яучы блогер. Ул узак еллар буе мәхәббәт эзләп йөргән кешеләрне кавыштыра. Бетте. Мин берәүгә дә кирәкмим, мине берәү дә яратмый дип төшенкелеккә бирелгән кешеләргә дә бар табып бирә. Каршы алыгыз. Бу Reels яучы блогер Фәгыйлә Шакирова турында. Солармысыз, бу Әйче каналы. Минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Фәгыйләнең бик зур исеме бар инде. Беренче татар телле YouTube блогер. YouTube белән бездә хәлләр шәптән түгел хәзер, ләкин Фәгыйлә югалып калмады. Халык аңа инде тагын бер исем тагып куйды. Беренче татар телле яучы блогер. Бу мизгелләр Россиянең баш яучысы Роза Сәбитова дер-дер калтырап утырадыр мөгаен. А ты татарин, Алишер? Из татарин, то наши руля! Фәгыйләнең нәтиҗәләре шаккатырырлар. Ярты елда 4 парны кавыштырган. Мәскәү егетен банкир кызга илендирдим, районнан Орча егетен илендирдим, авыл кызына бер адвокат кызны кияүгә бирдим судьяга. Тыелган челтәрдә Фәгыйлә төрле яшьтәге егет кызларның, ир хатыннарның фотоларын урнаштыра, табыштыра, кавыштыра. Әмма бу эш гел балдан майдан гына тормый ди. Халык усал, не әйтәм, сез бейтәм 40 яшькә кадәр кияү таба алмагансыз икән, мин бит сезгә 2 атнада кияү табып биргә тиеш түгел, бераз китегез. Кешенең хезмәте һәм вакыты бәяләнергә тиеш. Бер сүзсез, яучылык акча китерәме дип сорадым. Садака итеп 500 сум бирсәләр дә, әйтәм, миңа кирәк түгел, менә тартма, садака булсын, мәчеткә салырмын димме. Бер айдан соң яңадан шушы акчаны сыратып алырга да мөмкиннәр. Мин уйлыйм әле, уйлыйм. Уйлагыз әле, Фәгыйлә, уйлагыз. Мәскәүдә сез башкарган эш өчен кешеләр акчаны крәп ала. Крәп. Бездә саранлык дигән әйбер бар. Ә сез үзегез саранмы? Юк. Менә мин вач саран түгел. Яучы блогер миңа үзенең бер серен дә әйтте. Сезгә дә әйтимме? Җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗановага яучы булып барасы килә икән аны. Бәхетемне табыйм дисәң, кемгә мөрәҗәгать итәргә кирәклеген беләсез, дуслар. Инде дә сау булып торыгыз.